İlham Şakirov премиясының жюри рәисе җырчы Салават Фатхетдинов. Ул бу премия татар җырын иң яхшы башкаручыларга гына бирелергә тиеш ди. Аның өчен көрәш булырга тиеш, аның өчен ярыш булырга тиеш. Җырлаучылар күп, җырчы ул менә Филис Кагерсына булырга тиеш. Белмим иде икенчесен менә кем не булыр инде, аның иясе булыр. Ну планканың иң югарысыннан башлап җибәрдек егетләр, кызлар. 1 августтан башлап премиягә дәгъва кылучылардан гаризалар кабул итәләр. Ул 15 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Премия белгәнегезчә 3 номинация буенча бирелә. Ул вокал премиясе хатын-кызлар, вокал премиясе ир-атлар һәм халык җыры номинациясе. Премиягә Татарстанда яшәүчеләр генә түгел, башка төбәкләрдән дә дәгъва итә алалар. Гректә сынғы илләрен әйтер идем, безнең Үзбәкстан, Казакстан, Таҗикстан, Төркмәнстан безнең һәр елны менә 2 ел элек игълан ителгәннән соң катнаштылар. Илебезнең 70-кә якын төбәгеннән дә катнашучылар шулай ук бар. Илхам Шакиров премиясының беренче номинантлары Фирус Фахиров белән Резидә Галимова. Аларга 200 мең сум күләмендәге бүләкне узган ел 15 февральдә легендар җырчының туган көнендә тапшырдылар. Бу сумма мондый зур исемгә лаек булучылар өчен бик кечкенә ди Салават Фатхетдинов. Бәясен әйтмәсәк, күңеллерәк әйтү не теге. Әйтү уят. Илхам Шакиров премиясе ул кимендә Тукай премиясе белән бәрабәр булырга тиеш. Оештыручылар исә премияның суммасы түгел, дәрәҗәсе мөһим ди. Тамчы таш тишәлегәндә яңа тәкъдим буенча уйлап карарга ышандырдылар. Бүген көндә әзрәк зал җыеп эшләүче артистлар алар бу сумманы бик тиз эшләп ала торганнар, шуңа күрә әз генә суммасын карарга кирәк, дәрәҗәсен тагын да күтәрергә акчалата ягын дигән фикер бездә бар. Премияны оештыручылар Казан үзәгендә Кремль диварлары янында Илхам Шакиров белән Әлфия Абзаловага һәйкәл кую хыялы белән дә уртаклашты. Фирүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.